Инде менә сүзебез чыкты, мәшһүр улуг галимебез Ризатдин бин Фахретдин хәзрәтләр хакында. Менә аның миндә бар ул китап, ул китап кебекләрендә бар ул. Тыелган китап түгел ул. Җавабил калим шәрхе 89 елда басылган ул. От корка до корка мен укып чыктым. Менә шуны калынта китап яшен. Дөресләгә ул җадидчә иске имлә белән язылган. Менә шундагы диндә дөрес булмаган гамәлләр хакында шушы татар галименең, мәшһүр зур галименең Җавабил калим шәрх китабыннан кайбер үзекләрне китерәбез. Бу каян сөйләнгән бу? 166 хадис Җавабил калим шәрх китабыннан. 281 282 битләр. Расулуллах Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хакында хәзрәтләре үстен саф ва адәм балаларының тормышларына туры килгән гыйльми, фәнни, гамәли ва әхлакый бер дин белән килгән иде. Саф дин белән килгән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Ләкин сахабалар ва табигыннар соңында күп вакытлар, сахабалар табигыннар соңында күп вакытлар үтмәде, ушбу дингә чит халыклар ва башка мәсләкләрдән булган, фиркалардан булган, ялгыш уйлардан, харафатлардан бик күп нәрсәләр кушылды, ягъни кертелде ди. Шул сәбәпләрдән хисапсыз, төрле мәсләкләр, төрле фиркалар килеп чыкты. Ягъни үстәмәләр киткәч, динебезгә яңалыклар. Ягъни каберләр эшләрендә, мәчетләр ва биналар салып, лампалар асу ва корбаннар бугазлау ва гомумән тәбрикләнү белән 3 мәчеттән кала, ягъни Мәккә, Мәдинә, Әл-Акса мәчетенә кала. Башка урыннарга, хусусан әүлияләр каберләренә, изгеләр чишмәләренә, хуҗалар тауларына дини максат белән сәфәр кылулар. Үлекләрдән ярдәм сорау ва бәлагә очраган вакытта я фәлән мәддәд дип рәвешендә аларга дуга белән мөрәҗәгать итүләр. Мәйтләрнең хөрмәтләрен нәзерләү бирүләрнең һичберсе Расулуллах саллаллаһу алейһи ва саллям китергән ислам динендә юк иде дип язган алимебез. Инде 256 хадисне алыйк. 430 бит шушы китапта. Хәзерге заманда хак сүзле галимнәр булса иде, хак сүзне сөйләүче курыкмыйча һичкемнән. Хак сүзне сөйләүче галимнәр булса иде, галимебез әйтә. Ислам дөньясы әүлияләр каберләр белән бу дәрәҗәдә фәтләнерләр идеме ди. Ягъни фәтләнерләр идеме бу дәрәҗәдә. Әлбәттә фәтләнмәс иде. Хак сүзне сөйләүче булса, бу ярам дип әйтсә, мәхлук та курыкмыйча. Халкыбыз, милләтебез, өммәтебез бу хәзер ширккә, бидгатькә чәчәк атмас иде. Чумак кебек таралмас иде. Кешедән куркабыз. Аллаһтан курыкмыйбыз. Менә шул Аллаһтан курыкмаган күрә, без шундый унижение яшибез. Зато кешеләр бездән издивас итәләр. Дин дошманнары. Аллаһтан зарланабыз. Нигә исламга ярдәм юк дип. Үзебездә бар да. Аллаһ Тәгалә да түгел гаип. Үзебездә хак сүзне сөйләмибез, куркабыз кешеләрдән. Әүлияләр каберләре бидагатның галимебез яза. Әүлияләр каберләре бидагатның җыела торган урынына түгел, бу каберлекләр, изге каберләр, изге әүлияләр каберләре белән кешеләр санаган. Үзләре дәлилсез. Җыела торган урынына түгел ди, каберлекләр ди. Ширк чишмәсе булды ди. Менә бу урыннары ширк урыны булды, чишмәсе булды ди. Балгыясы билә. Бу каберләрне халык Кәгъбәдән артык, Кәгъбәтуллаһдан артык күрәләр. Алардан сагыну ва ярдәм сорау өчен кәрван булып килә ва китәләр. Хак сүзле галимнәр булса иде, мондый эшләр һич булмас, яки бу дәрәҗәгә ирешмәс иде ди. Бәлки ислам шариаты тарафыннан хәбәр бирелмәгән кешеләр хакында вали ва әүлия, изге кешеләр дип сөйләү хакында әдәп сакланыр иде ди. Хакыйкатьтә хәлдә халыкларның әүлия дип йөртә торган кешеләрнең әүлия булулары түгел, изге кешеләр булу түгел хәтта мөселман булып үлүләр дә мәгълүм түгел ди. Хак сүзне сөйләү садака булсан кебек, аны кабул итү дә садакадыр ди.